Анда 5 ел Балкыйсында сүнәсең кызганча каршы. Шуңа күрә әле без менә дөрес әйттек, Салават, Хания, Илдар абый да әйтте, Айдар, каким образом без киләбез әле. Соңгы ялкын, соңгы сөюдер бу. Кабатланмас сихри иртәләр. Соңгы ташкын, соңгы ашканга, җан бәрелмәс иде бу кадәр. Йөрәгебезнең ташка әйләнүе, менә шунысы бик авыр фаҗига. Ансыннан да авыр әйбер юк. Онытылыр димә, онытырман димә, йөрәгеңнән языдырам димә. Кайтам әле әлбермешкә, әлбермешкә кайтам әле, шишмәгә төшәм әле, шишмәгә төшәм әле. Әтиемнең әтисе, алар моңлы зат, әтиемнең әнисе, шулай ук Тальяннарда уйнап җырлый торган булган Гөлҗамал Дәванием. Әнием ягыннан да бик моңлы тавышлылар. Инде алар минем Дәванием, әнием ягыннан Агаби авылның Агабисе дип йөртәләр иде. Кичләрен аңа җыелып, Коръән укыйлар иде. Төрле шундый дини китаплар укып, бәйтләр әйтеп кич утыралар иде. Мен шунда уралып үстем. Чөнки ул бит Коръәннәрне укырга бик көчле тавышлар кирәк, моң кирәк. Тормыш юлы безне аятса да, сине бер йолдыз, миңа син ярак. Минемчә бәхетне шулай бәхет дигән зур әйберне, матур бер яклы кояш кебек әйберне шулай күз алдым. Кеше гомер буена әзәзләп кенә җыйган күңелле, шатлыклы, сөенечле мизгелләрен менә шулай матур итеп мозаика кебек җыеп барса, менә шул бер зур матур бәхеттер. Әле безнең бәхетләребез кисәкләп җыела гына дип уйлыйм. Ул инде менә мин аны күз алдыма китерәм. Агаби, Акбабай булып, Абдулла белән икебез култыклашып кына аныкларны ияртеп, мин хыялланам, чит илләргә сәяхәттән сәяхәткә йөреп, күңел байлыгы, рухи байлыгы җыеп йөргән мәлләр менә ниндидер бәхетнең бер. Бәлки ул чакта мин башкача сөйләрмен әлбәттә, ниндидер бер биеклегенә барып җитермендер шикелле. Алдым сыңгарак, җилләр үсеп, алдым сыңгарак.